Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli Huzur TV телеканалын караучы кадерле тамашачыларыбыз. Biz башлыйбыз. Бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта тарихчы, галим, тарих фәннәре кандидаты Илнур Миргалиев. Assalamu alaikum Илнур әфәнде. Ва алейкум ассалам. Илнур әфәнде, әйтегез әле, кичкенә чакта, бала чакта сез мин үсеп җиткәч галим булырмын дигән фикер бар идеме? Кичкенә чакта андый фикерләр булмагандыр инде. Мин гади бала, шулай Галим булырмын дип, космонавт баштагы елларны хәтерлим. Космонавт булам мин дип. Аннан фикер үзгәрә инде, һәрвакыт үзгәреп тора. Һәм иң актуаль сорау инде ни өчен нәкъ менә тарих? Мәктәптә укыганда ук инде ул бер минем теләкләрдән берсе иде. Шулай дип әйтә алам әле, астрономия иде беренчесе. Бик астроном буласым килә. Бүген дә яратам астрономияны. Икенчесе биолог буласым килә иде. Ул биолог булу теләге минем балаларга да менә күчкән, алар да бик биологияны яраталар. 90-нчы елларда менә мәктәпнең соңгы елларында тарих белән китәсе килде инде, чөнки ул вакытта беләсез, шундый үсеш бар иде, милләткә хезмәт итәргә теләү, тарихны өйрәнү, менә безнең тарих бит буталчык, һәм аны махсус бутапта бирүчеләр күп төрлечә идеология белән бәйле. Менә хезмәт итү теләге шуннан иде инде. Сезнең инде шушы тарихны тәртипкә саласыгыз килде. Буталчык тарихны. Нык амбициялар зур иде, әлбәттә, тарихка кергәч аннан аңлыйсың инде бу кадәрле эшләп булмый, әмма ничектер беренчедән әлбәттә үзең өйрәнәсең килә һәм халыкка шуның үземнең күзлектән инде әлбәттә амбициялар белән шулай теләге. Бәлки тарих укытучысы да менә үзенең фәненә аудара алгандыр сезне, менә биологлардан аермалы буларак үзенең фәненә аударгандыр. Укытучыгызны искә алыйк әле. Укытучылар әлбәттә, мәсәлән, география укытучысы мин тарихка киткәч ачуланды, нигә географиягә китмәдең дип. Ул бик ярата иде, карталарга баса иде, елгалар кайда, мин географияны да бик ярата идем. Шуңа күрә биология укытучысы шулай дип хәтерлим. Минем фәнне сайламадың дип үпкәли. Аннан соң шундый бер фактор булды, безнең гаиләдә дә тарихны бик яраталар. Иң зур абыем минем тарих белән бик кызыксына иде. Без әлбәттә бәхәсләшә идек, менә ничектер шулай этәргеч булгандыр дип уйлыйм. Сез тарихны тулайым кызыксынасызмы тарих белән, әллә инде ниндидер бер аерым чорларга өстенлек бирәсезме? Аерым чорларга, чөнки фән белән киткәч инде мөмкин түгел барсында белергә дә аны ул кадәрле. Кулачлап бетерерлек түгел. Мөмкин түгел инде, ул бит тарих, кешелек тарихы ул бик кызык, төрле дәврләре бар. Мәсәлән, СССР дәвре, алар миңа бөтенләй кызык түгел, миңа урта гасыр кызык. Менә ул шундый бер нидә бар, урта гасырчыларда синдромда дип атала инде. Алар менә урта гасырны яраталар. Тагын бер сорау, университетны сез Уфада тәмамлагансыз, аспирантураны Казанда. Бу очраклы гына шулай килеп чыктымы, әллә инде махсус үзегез теләдегезме шулай булуын? Әлбәттә, минем тормыш, мин шуңа күрә махсус эшләгән әйберләр. Чыгыш белән мин Уфа якларыннан, Кушнаренко районы, шуңа күрә университет анда укылды. Студент елларында ук инде Казанга китәргә теләк бар иде. Миңа анда менә ул вакытта да милли хәрәкәттә таныш кешеләр күп иде, университетта укытканнар алар. Бу теләкне белгәч, Казанга китмә, анда татар дөньясына чумасың да, Уфа бушкала кебек шулай сөйләшелә иде инде. Һәм ничектер менә мин беренче курстан соң да Казанга килдем, монда танышып, университет биткәч, шундук Казанга. Аспирантурага, я. Хәзер инде без дин темасына күчик, исламга якынаюыгызны сөйләп китегез әле. Нинди юллар аша килдегез сез ислам диненә? Юлны инде Аллаһ биргәндер, ансы шулай. Кемдер менә сынаулар китерә, кемнедер шатлыклы мизгелләр, сез менә ничек килдегез? Беренчедән гаилә эшендә куелган инде. Менә әти-әни, әнием әлбәттә хәзер намаз укый, ул вакытта юк иде әле, менә уяныш еллары 93ләр дип әйтик. Шулай 93тә мин беренче намазларым менә көз айы туган көннәрдән соң башлангандыр. Безнең гаиләдә әнинең әнисе безнең белән яши иде. Безнең яктан әни иделәр инде. Ул һәрвакыт намаз укыган. Менә теге ураза тотканнарның авызларына су салып йөргәннәр бит. Хәтерләсәң, андый заманнар булган. Ул вакытларда да уразасын тоткан, намазын укыган. Гел намазлык әби иде ул. Ул менә безнең гаиләгә салды инде буны, әлбәттә, дугалары белән салгандыр. Аннан соң
гайтны үткәрү бар иде. Ул йола калган гореф гадәт буларак коймак пешерү инде әлбәттә ул гадәт. Таба исе чыгару Таба бәйрәм исе көнне. чыгару дигән. Менә гаиләдә ислам бер вакытта да бетмәде, Аллага шөкер. Мәсәлән, бездә кул язмалар күп иде элек, теге күчереп кул белән язганнар. Коръән сүрәләре, хадисләр, алар барсы да миндә, әби миңа калдырды намаз укыгач. Безнең мәсәлән бабайдан калган Коръән бар, анда борынгы балар барсы да Яткәрләр, кадерле яткәрләр. минем архивимдә ялар хәзер, гаилә архивлары. Аннан менә Уфада университетка кергәч, минем шулай якташ бер егет мәдрәсәдә укый иде. Ул безгә килеп йөри иде, дуслашып, менә ничектер үзеннән үзе ул алды да бастырды, шулай китте инде. Ходай насыйп иткәч. Ходай насыйп итте. Ә менә исламның асылына төшенү, аның бөтен эшкәлекләрен белү ул сезгә хезмәтегездә ярдәм итәме? Ну, ислам ул бит беләс универсаль дин дип әйтергә дә ярамый. Ул чөнки универсалның өстендә дә ул бит өс белән бәйле, Аллаһ белән син һәр рамкаңны, һәр уйлаганыңны сөйләүеңне, бөтенесен билгеле бер рамкага кертә башлыйсың. Ислам шундай бер бит ул. Шуңа күрә әлбәттә ул ярдәм итү генә түгел, ул алып бара дип әйтер идем мин шулай. Менә сезгә дәванигездән, әниегездән күчкән бу бер сез балаларыгызга дини тәрбия бирәсезме? Тырышабыз инде, антыга бирәм дип зур сүз була инде. Аны көчләп биреп тә булмый бит инде ул. Көчләп биреп Әти, булмый. әни үрнәгендә балалар күреп үсә, менә үзегездә дәванидән күреп үскәнсез. Улым, кызым укыйлар намаз, кечкенәсе әле 5 яшьлек. Субханалла. Иншалла, киләчәктә укыйлар, беләләр. Ничә яшьләр инде балаларыгызга? Иң зурысына менә 15 була бераздан, кызга 11, кечкенәсенә 5 яшь. Ярый, субханалла, иманлы балалар булып үссеннәр. Амин. Шулай теләк. Татар кешесе нәрсәсез була алмый? Мин әйтерем динсез, имансыз. Динле кеше булу нинди булуны аңлата? Авыр сорау инде, но иң әзеннән ышанычлы кеше булсын дип уйларым. Сезнең өчен иман Иман һәр нәрсә, дөньяның, тормышының мәгънәсе дип әйтергә. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген студиябызда кунакта тарихчы галим Илнур Миргалиев. Илнур әфәнде, сез Алтын Урда һәм татар ханлыклары чоры юнәлешендә эшлисез, шулай бит. Моның белән шикләнмичә татар халкының урта гасырларда иҗтимагый сәяси үсеше, урта гасыр төрки һәм госманлы тарихи язмалар юнәлешләрендә өйрәнәсез. Ни өчен нәкъ менә шушы чорлар? Синдром дидегез инде. Тәфсилләбрәк тагын аңлатып китегез әле, зинһар. Ну, һәр 90-нчы елларда менә бездә бит Болгар тарихын гына өйрәнү бара иде. Болгар аның инде әлбәттә сәяси һәм идеологик шундый кысалардан чыгып эшләнелгән бер кечкенә Татарстан менә шул рамкалар эчендә генә яшәгез. Бу мәгънәдә шулай булган инде ул, аның күп кырлы, аны халык белә инде безнең. Ә менә Алтын Урда тарихы ул кызганычка каршы бик өйрәнелмәгән, хәтта ярамаган. Бигрәк тә татар тарихчыларына, Казан тарихчыларына ярамаган дип әйтик. Шуңа күрә ул археология белән генә барган. 90-нчы елларда бу темага кызыксыну башланды. Менә Уфада профессор Иванов бар иде. Әле дә бар, Аллага шөкер, исән-сау. Менә ул бу тема белән шөгыльләнә, археологиясы белән ул бездә дәрес алып бара иде, әлбәттә. Менә аның тәргеше булгандыр инде, Алтын Урдага кызыксыну ул вакыттан башланды. Соңыннан минем аспирантура Равил Фахрутдинов, билгеле археолог иде шул. Аның аспиранты булдым мин. Менә шулай кирип китеп, ул алан инде ул менә бер яктан эшләнелгән, зур мәктәпләр булган, зур галимнәр булган. Менә шул вакытта оештыру, менә аны юнәлешне мәктәп хәленә китерү бик булып бетмәгән дип әйтер идек. Әлбәттә, Казанда зур галимнәр бар, Миркасим Усмановлар бар, менә шул Равил Фахрутдиновлар. Ул оештырып бетерү, аны бер тармакка китерү кирәк иде. Мин диссертациямны яклаганнан соң тарих институтында эшкә калдым. Аннан соң әзрәк мәктәп, башка ниләр булды. Соңыннан кире
тарих институтына кайткач, менә бу юнәлешне шундый махсус бүлек, центр ачылды. Ул әлбәттә татар тарихының ул вакытта 7 томлык тарихы языла иде. Ул бик зур эш булды анда. Дөньядан 200дән артык галим җыелып язган әйбер. Менә аны аңа ярдәм булсын дип, аннан соң менә бу теманы ничектер алга җибәрү өчен бу бүлек ачылды. Мин аны башыннан шулай җитәкләп, аннан зурайды, шулай менә кешеләр җыелып. Аннан соң менә билгеле чыганаклар бар, аларны инде тарихчылар куллана, яңа чыганаклар кирми фәнгә. Ни өчен? Чөнки чыганакны фәнгә кертер өчен ул эшне бик күрсәтүе дә авыр. Ама шул вакытта бик авыр эш. Тәрҗемә кирәк, аның эчке критикасы кирәк. Бик авыр эш инде, күп кеше алынмый аңа да шулай. Шуңа күрә без менә уйлый башладык та, барлый башладык. Кайсы илләрдә бар? Һәм аны бер киңәйттереп алдык біз. Латин чыганаклары буенча эш бара безнең. Төрки чыганаклары, Госманлы чыганаклары, гарәп, фарсы чыганаклары, алар буенча эшләп, һәм бүгенге көндә без менә яхшы гына алга китте дип әйтә алыр идек. Менә безнең горурлыкларыбыздан мин әйтә алам инде. Менә Алтын Урдада ислам, татар ханлыкларында ислам дибез, әйме? Эчендә нинди ислам булган? Менә археологлар әйтә инде. Шәһәрләр, менә мәчетләр калган, әйме? Менә ислам бит ул менә институт буларак ничек яшәгән? Ул бит дәүләт белән эчендә система, менә бүген мөфтият булган кебек, ул вакытта да ханнар янында булган, сәйитләр булган, менә ул система ничек эшләгән? Нинди формада ислам булган? Менә гетеродокс халык исламымы, ул сарай исламымы? Менә без бит бүген күз алдына китерәбез, теге халифә Усманлылардагы матур сакаллы, матур киемне җөргән менә шундый теге ислам гына дип. Ислам бит ул суфи исламы бар, әйме? Аның төрле яклары бар. Менә теге ничек исламны аңлатканнар. Аннан соң ул вакытта менә бүгенге көндә мөселманнар өчен нинди мәсьәләләр борчый? Теге кызыл линия буларак нинди мәсьәлә бар, әйме? Фитнә бәлки бүгенге көндә дип әйтер идек, әйме? Ул вакытта нәрсә барган? Ул вакытта ислам дөньясы көчле дөнья бит. Менә шуларны күрсәтер өчен эчке богословиясы, динне аңлаткан китаплар кирәк. Алтын Урдада әлбәттә дин утырган, мондый китаплар язылган. Кызганычка каршы аларның күбесе я бездә юк, я тәрҗемәсе юк. Һәм ул без менә бу тема буенча бик борчыган әйбер иде. Һәм Аллага шөкер, без менә Алтын Урдада нәк чәчәк аткан вакытында язылган зур календар нәмә китабы булган. Аны таптык, фарсы телендә язылган, аны тәрҗемә иттек һәм бүгенге көндә аны укып була, интернетта да бар. Хәзер менә икенче эш бетә, анысы Алтын Урданың җимерелә башлаган вакытында язылган, безнең Булгарда. Махмуд әл-Булгариның Нәҗел Фарадис, җәннәтләрнең ишек ачкычы дип әйтә Фирдәүс. Менә анысы төрки татар телендә язылган. Ана шулай тәрҗемәсе белән татарчалаштырылганы бар иде инде, менә русчага кирип китте тулысынча. Менә хәзер без әйтә алабыз инде Алтын Урдада менә нәк мөселман галимнәренең күзлегеннән нинди проблемалар, нинди темаларга барылган дип әйтә алам. Кыскача гына әйтә алам, менә календар нәмәдә Алтын Урда көчле вакытында кызыл линия буларак менә нәрсә бара? Иман мәсьәләсе барган. Әмма иман нинди була? Иман һәркемдә бар. Әмма иманның дәрәҗәләре бар. Дәрәҗәләре, иң зур дәрәҗәсе нинди? Абу Бакыр Календар әйтә инде, Аллаһка гашыйклы иман. Менә суфилар ул кадәрле кирип китәләр, теге онытылалар. Аллаһның кулы, аягы, тезләре юк. Әмма ул әйтә, мәсәлән, Аллаһым тезеңне бир, мин дә теземне яныңа куеп утырыйм. Суфи менә билгеле бер шундый башка төрле аңлаганда гөнаһ булмый була әйтсә. Әгәр дә мин әйтсәм, без аяк акылда бу гөнаһ була. Менә суфилар ул кадәрле Аллаһ өчен менә зикр итә, ул кадәрле онытылганнар үз-үзләрен югалталар, менә Ибн Араби шикелендә инде әйтсәк. Менә Абу Бакыр Календар күрсәтә, менә без гашыйклы иман булырга, Аллаһка гашыйк. Һәм ул Ушакилар дигән Алтын Урдада тарикат кора, суфилар тарикаты, Ушаки гашыйк сүзендә инде. Аллаһка гашыйклар дигән мәгънәдә. Менә аннан соң Алтын Урда җимерелә башлый, менә яулар килә. Тимур явы дигәндә соңрак. Аннан соң
Кара үләт, шума дигән төрле ширләр килә, ил җимерелә башлый, менә шундый дәвер килә. Mahmud әл-Булгари яза менә Нәҗел Фарадис җәннәткә керү ишекләре нәрсә анда куя. Ул вагаз шикелле язганларны. Анда инде китерә ул начар мөселманнар булдык. Аллаһтан ерагайдык. Шуңа күрә менә бу сынаулар килә, бу проблемалар бөтенесе. Менә ул әйтә инде ул Аллаһка кайтырга тиешбез. Бу юлында бирә. Менә Алтын Урдада ничек чәчәк аткан һәм җимерелә башлаганда, ул бөтен менә башка культура, башка диннәргә дә характер ди, әмма менә Алтын Урданың үз эшендә язылган китапларда менә мөселман галимнәрнең язган китапларын уку, аларның күзлеге белән ул вакытта ул дәвердәге проблемаларны күрү, ул бик зур әйбер инде, әлбәттә тарихны аңлау өчен дә. Ул безнең горурлыгыбыз дип әйтик инде. Әлбәттә сәяси тарих буенча безнең латин чыганаклары менә хәзер 2нче тома эшләнелә. Аның генеалогия буенча әйтергә кирәк, менә Рашид ад-Дин бар инде, ул бит бик танылган инде, менә Шыңгызилар дәүләте төрки тарихы буенча, урта гасыр төрки тарихы буенча язган кешеләр Рашид ад-Динне кулланмыйча мөмкин түгел инде ул. Ул кадәрле зур чыганак. Аның бердән-бер генеалогик чыганагы бар, ул вәзир булган, Ирандагы Хулагу дәүләтенең вәзире булган һәм эчке менә Шыңгызиларның нәсел тарихын язган ул анда, Шуаб Паджигана дигән. 5 халыкның нәселе Шуабы 5-не китерә. Алар эчендә төрки-монгolны китерә һәм менә бу Шыңгызиларны китерә. Аны без таба алдык, менә Топкапы дигән Истанбулда Османлыларның беренче сарае. Хәзер музей. Аның архивы бар. Аның директоры Илбәр Уртайлы иде, Крым татары, анда ул аның ярдәме белән без аны копиясын ала алдык. Һәм аның менә тәрҗемәсе бетте. Менә бераздан Алтын Урда форумында без аны тәкъдим итәбез. Шулай чыганаклар белән эшләрләр шундый шикелле. Субханалла, искиткеч зур эшләр башкарыла безнең милләтебез өчен. Шуңа күрә инде сезгә әҗерен күрергә насыйп итсен Алла берсә киләчәктә. Тагын нинди тарихи фактлар, нинди ачышлар сезнең фикерләүне үзгәртте? Бәлки зур йогынты ясагандыр үзгәртмәсә. Кеше гел үзгәреп тора, менә әлбәттә мин 40-ны узган, 30 яшьтәге чакта бер төрле кеше, 40-та икенче дөнья тулысынча үзгәртте. Тарихи фактлар без бала кебек инде, менә яңа чыганак тапсак инде, ул безнең өчен сөенеч һәм нәрсәдер эшләгән мөмкин кебек була инде. Әлбәттә тарихчы, ул менә бүген исследовательләр бар бит инде, алар да төрле нәрсәгәдер нигезләнергә кирәк. Тарихчы өчен бу чыганак бик әһәмиятле әйбер. Икенче яктан фикерләү әһәмиятле. Менә төрле карашлар бар, методикалар бар, менә төрле методикалар бик күп һәм алар яңалары килеп чыгып тора. Ни өчен? Чөнки шул ук менә тарихи язылган язманы аңлар өчен аны төрле методиканы кулланырга кирәк. Ни өчен менә бүген тарих белән профессионал шөгыльләнмәгәннәр аңлап бетерә алмый, яда менә без әйтәбез, мәкалә басабыз, аста инде йөзләгән комментарий, үзара бәхәсләшәләр, аны укып та булмый. Ни өчен? Чөнки менә мин шуны әйтәсем килә, тарих бит ул да фән. Һәр фәннең үзенең методикасы бар. Ниндидер бер тарихчы бер җөмлә сөйләр өчен, ул аның чыганагын нәрсәгәдер таяндырырга тиеш, ул күп дәлилләр әлбәттә. Карарга тиеш. Син буларны карамыйсың, аласың да фикерлисең. Әлбәттә ул реальность белән яда булган әйбер белән бер бәйләнеше юк. Шуңа күрә тарихчыны тиргиләр инде, менә нигә монысын язмыйлар, анысын язмыйлар. Яза алмый тарихчы, чөнки тикшерергә тиеш бит ул аларның барсында. Тикшереп, нәрсәгәдер таяндырып, чыганакларны алып, анализлап, бу фикерне бирергә тиеш. Ул җиңел әйбер түгел. Шуңа күрә күп язып та булмый, күп тикшерергә кирәк. Мәсәлән, уйланып йөри, айлар буе уйланып йөрергә тиеш. Кайсы кеше мәсәлән, мин үземнән әйтә алам. Минем ачылган файлар бар, бетмәгән макаләләр. Һәр вакыт фикер килә. Төнне уянып, фикереңне әйтергә мөмкинсең. Менә мин Равил абый Фахруддинов, минем диссертацияны язганда җидәкче. Ул миңа шулай дигән исем, Туктамышны мин Туктамыш хан буенча яздым. Төшеңдә күрергә тиешсең. Ул кадәрле эченә кергә тиешсең. Туктамышны күреп төшемдә сөйләшкәннән соң диссертация язылды. Субханалла. Ни өчен? Ул әлбәттә ул минем хәялләр. Туктамыш үзе төшкә кермәгәндер инде. Мәсьәләгә ул кадәрле эченә керергә кирәк. Методикалар да шулай. Менә безнең Алтын Урда буенча журнал бар. Ул инде фән өчен
менә хәзер бит базалар, реферативный базалар бар инде, Scopus'лар, Web Science'лар, менә без барсына да кирдек, Аллага шөкер. Ул бик авторитет журнал безнең. Алтын Урда цивилизациясы. Юк, Алтын Урда цивилизациялар алар безнең еллыклар иде. Ә монысы Золотоордынское обозрение безнең ул 4 номер елына чыга. Анда дөньяда иң зур галимнәр басыла, инглизчә, русча. Анда инде менә яңа теориялар, яңа методикалар, татар тарихы, төрки татар тарихы буенча һәм әле без рус тарихы менә күп яңалыклар менә ул чыга. Һәр номер аның бер шынында яңалык. Әлбәттә аның артында зур эшләр тора. Без заказ да бирәбез, бик зур эш тора, әмма ул милләтебезгә бик шынында файдалы. Аны барсы да куллана дип әйтә алам инде мин. Алтын Урда цивилизациясы дигән журналда чыгарасыз дип беләбез, әйме? Алтын Урда цивилизация дигән төшенчәне кулланасыз. Менә ни өчен Алтын Урда цивилизация дип аталырга хукуклы? Ул терминны ике кеше куллана. Берсе Газиз Гобайдуллинның анагы Эдуард Салманович Кульпин иде. Кызганычка каршы үлеп китте инде Мәскәү галиме, зур галим. Һәм икенчесе менә күптән түгел Эрмитаж Казанда безнең күргәзмә булды. Марк Громаровский, ул Петербургтагы Эрмитажда Алтын Урда буенча шөгыльләнүче археолог, искусствовед. Алар бу терминны иң беренче кулландылар. Әмма шуны әйтергә кирәк, цивилизацияның менә аны бер дефиниция буларак карасак, әгәр дә ничек ачыкларга төрлечә ачыкларга мөмкин. Аның 600-гә якын ачыкламасы бар менә бу терминның. Ә менә без халыкча ничек аңлыйбыз? Ул цивилизация димәк, аерым бер дөнья. Үзенең коды булырга тиеш. Код дигәндә монда нәрсәне әйтәбез? Менә Алтын Урданың әйберләре, дөньясы, ул никадәрле менә күргәчтә бу Алтын Урданыкы дип әйтеп буламы? Әгәр була икән, ул цивилизация. Археологлар аны бик җиңел әйтә ала. Аның нумизматикасы, акчасыннан, искусствоведческий менә әгәр карасак, шул ук алкалар, хатын-кыз бизәнү әйберләре, менә архитектурасы. Алтын Урданыкы икәнен бер ялгышсыз күрсәтеп була, әйтеп була. Димәк, үзенең коды бар. Тел ягыннан караганда да шулай Алтын Урда теле. Менә күп яклап бу караганда ул терминны безне әлбәттә тәнкитләүчеләр булды. Ничек инде менә гомергә без бу варварлар дәүләте, бөтен тирә-якны талаган дип менә шулай бит бара иде. Ничек инде аларга цивилизация дип әйтеп була. Ярамый бит инде алай кебек. Менә мондыйны хәтта бер рус язучысы шулайрак язып та чыкты бу турыда. Менә ничек инде варварларга цивилизация дип әйтеп була дип. Әлбәттә ул цивилизация, һәм аны без күп тапкыр ачыкладык. Менә бу Алтын Урда цивилизациясы дигән 10 номер еллыкта чыгардык, 10 ел буе. Шуңа күрә ул бүгенге көндә фәндә утырып кирип китте инде. Шуннан соң цивилизационный подход дигән бар. Менә ул үзенә күрә цивилизациялар турында күрсәтелә. Анда да әйткәнемчә, менә нәкъ менә бу дөньяның аңлаешлы аерым үзенчә әйтеп буламы? Ул критерийларга туры килә дип әйттек инде без. Аннан соң Алтын Урда ни өчен цивилизация һәм мөһим дип әйтә алабыз? Ул менә төрки дәүләтләре, төрки халыклары күчмә йөриләр, төрле дәүләтләр коралар. Узын яшәми ул дәүләтләр, җимереләләр. Әлбәттә, мәсәлән, Идел Болгары узак кына яши һәм монда тамырларын җибәрә, нәкъ менә Төрки мөселман дәүләте буларак. Бәлки кечкенә дәүләт. Әйтик, менә Урта Азиядә Хорезмлылар дәүләте. Анда да төрки дәүләтләр, корыла. Әмма бу бик үзгәреш дөньясы, менә этник яктан, сиясий яктан, дәүләтләр тарихы буларак бик нык тиз үзгәрә торган тарих. Алтын Урда килә, утыра, әлбәттә басып алу белән утырта, һәм монда дәүләт кора, һәм мондагы булган халыкларга менә яшәү шәһәр буларак, структура буларак һәр яктан бу җирне структуралаштыра. Әйтик, менә җәмгыять, кешелек иерархияга куя, хан бар, бәкләр бар, бу бөтенесе иерархияга куелган. Урта гасыр өчен бу бик мөһим иерархия әйбере. Аннан соң шәһәр, алып сату, экономикасы, бөтен нәрсә булар утырылган. Дәүләт моны утырта, нәкъ дәүләт төшенчәсе буларак. Бүгенге көндә менә символы государственность бик популяр темалар менә шундый. Алтын Урда менә бу критерийларга тулысынча туры килә. Икенче, өченче бер мәсьәлә ансы милләтләр формалашу. Менә бүгенге көндәге
булган милләтләр, аны менә сиясиләштерү һәм менә милли тарихлаштыру бүгенге көндә бик күрәбез. Мәсәлән, шул татарды да инде безнең Алтын Урда дип күкрәк кагалар, казах күкрәк кага, башка төркиләр күкрәк кага, менә безнең дәүләтебез. Урыс үз дәүләтенә күрә, һәр милләт үзенең менә тарихын ала да менә ниндидер бер бөек дәүләткә борынгыга тотындыра, таяндыра һәм аның белән байрак буларак йөри инде. Алтын Урдага менә килгәндә, ул монда дәүләт буларак урнаша. Һәм ул рамкалар эчендә менә бу төрки һәм бераз башка төрки булмаган халыкларны кайнаштырып, яңа бер милләт формалаштыра. Ул шуның белән бик кызык. Алтын Урда татарлары. Алтын Урда татарлары әлбәттә бүгенге көндә татар дип йөргән халыктан киңрәк төшенчәдә карарга кирәк. Бераз төрки татар дип әйтәбез. Безнең кергән ул термин. Татар тарихчылары безнең Шиһабуддин Мәрҗәнидән башлап инде бик яхшы моны утыртканнар, аның логикасы һәр нәрсәсе белән бу тарих фәнен ул кадәрле безнең милли тарихыбызны яхшы итеп утыртканнар. Аны тәнкыйть итүчеләр якында килә алмый янына. Мин моны ассызыклап әйтә алыр идем. Тәнкыйть итәргә тырышалар, менә методик яктан аны утырту ягыннан якында юк. Моны теге тыңлаучыларга әйтәсем килә, тәнкыйть итүчеләргә әйтәсем килә. Кулларыннан килә алмый, чөнки ул фәнни нигездә утыртылган тарих. Менә без аның эчендә формалашабыз, аннан соң кызганычка каршы Алтын Урда дәүләте җимерелә. Ханлыкларга бүленә, ул узак процесс бара, 100 елга якын, 15нче гасыр буенча бара. Шуларның берсе Казан ханлыгы безнең, Крым ханлыгы, Себер ханлыгы, Астрахань ханлыгы һәм Касым ханлыгы. Менә бүгенге көндә татар зур бер татар милләтен алганда, эчендә төрле менә группалар бар, менә Крым татары дибез. Әлбәттә ул бүгенге критерийларын караганда айрым бер милләт итеп була, әмма шул ук вакытта сез аны айырып бетерә алмыйсыз. Мин Крымлылар белән анда безнең филиал бар, бик яхшы эшлим. Крымлылар белән бик аспирантларым бар анда. Мин нәрсә турында сөйләгәнне беләм. Алар үз аңнарыннан татар терминын һәм безнең белән туганлык терминын беркем дә алып бетерә алмый. Әлбәттә шул ук вакытта айрым үзенчәлекле бер милли группа итеп карыйбыз. Әлбәттә милләт дип тә карарга мөмкин. Себер татарлары, әлбәттә Казан татарларына этник яктан бәлки бик катнашы юк, әмма шул ук бер төркиләр катнашкан, бер менә шул халыклар катнашкан, әмма алар Себер ханлыгында формалашкан, әмма татар исемен саклаган. Астраханьда да шулай йорт татарлары дип калганнар инде күп булмаса да. Касымда да шулай ук. Һәм әлбәттә иң зуры Казан татары дигән терминда кулланылган Идел Урал татарлары инде без. Менә алар менә айрым дәүләтләрдә яшәсәләр дә татар исемен саклаганнар. Бер үзаң булган. Ул татар дәүләтләрендә менә ханнар алышынганда каян китергәннәр? Әйтик, Казан ханлыгы иң яхшы үрнәк. Чөнки Казан ханлыгында Алтын Урданың соңгы бердәм Алтын Урданың ханы Улы Мөхәммәд һәм аның нәселе, аннан соң Хаҗи Тарханнан бар, Себердән бар, Крымнан бар, бөтен Касымнан бар, бөтен татар ханлыкларыннан килеп утырганнар, монда хан була алганнар һәм Казанлылар аны кабул иткән. Ни өчен? Чөнки ул аның үз дәүләте, үз халкы, үз ханы итеп, ул бит аны үзе чакырып китергән, элитасы чакырып китергән. Бу нәрсәне күрсәтә? Бу бердәм. Менә Алтын Урда татарлары бердәм милләт буларак, алар бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән. Әлбәттә 19нчы гасырның соңгы 20нчы гасырның башы яңа менә Европа төшенчәлегендә критерийларында милләт, нация барлыкка килү формалашканда татар милләте тагын да киңрәк формалашалар иде. Чөнки һәр милләт конструкт теориясын миңа ул бик ошый. Мәсәлән, Хакаслар, Алтай халыклары, Себер татарлары дип аталган име. Алар да бу милләт эчендә формалашалар иде. Юк, айрым булган, без айрым бүлгәннәр. Шул ук мәсәлән Урта Азиядә да Төркистан калган булса, әлбәттә бүгенге көндә казах, үзбәк, кыргыз бу Төркистан эчендә төркистанлылар булыр иде. Ул формалаша. Бу менә 19нчы гасырның соңында әлбәттә иң беренче очракта безнең Казан галимнәре милләт буларак менә ул шул кадәрле әзер булган була, Европа милләтләре шикелләндә милләт хәлендә бул. Һәм алар шул кадәрле киң карашлы булганнар. Алар Казах даласында Төркистанны да айрым карамаганнар. Хәтта мәсәлән Төркиягә киткән безнең саны билгесез әлбәттә, әмма интеллектуалларның Төркия җумһуриятенең төзелешендә керткән өлеше белән менә алсак, 100дән артык интеллектуал безнең кергән. Алар китеп анда дәүләт кыра алырдай дәрәҗәдә киң төшенчәле кешеләр, әйме? Менә безнең милләт ул вакытта әзер булган. Менә
Бу конструкт барлыкка келген. Әлбәттә, ул конструкт бүген көндә усеченный дип безнең киселгән шикеллендә келген. Идел Урал татарлары да икегә бүленгән. Икегә генә түгел, берничәгә. Менә әмма барыбер бүген көндә дә без бер милләт, бер төшенчәдә безгә төрлечә ярлык ябыштырырга тырышсалар, бүлергә тырышсалар да, шуны әйтәсебез килә. Без үзаң утырган һәм ул бик тирән тамырларда утыра. Аны менә теге перепись вакытында башка нидә бүлгәләргә тырышуларны һәркем белә бит инде. Никадәрле генә тырышсалар да мөмкин түгел. Чөнки аның исеменең дә, үзаңның да безнең бик тирән тамырлары. Менә сез Алтын Урда темасы буенча Россиядә гына түгел, чит ил галимнәре һәм университетлары белән дә хезмәттәшлек итәсез. Шул эшчәнлегегез турында да сөйләсәгез иде. Ну, без үзебезне менә центр корылгач площадка итеп тәкъдим иттек. Һәм ул соңыннан менә шулай яхшы нәтиҗәләр биргәч, кызык сунуда уята. Менә көз көне Петербург университеты тарих форумы үткәрәчәк. Анда нәкъ менә безнең площадканы тикшерү, тәҗрибә белән уртаклашу дип әйтгәндә телиләр. Шулай ук Европа галимнәренә дә бу нәрсә белән кызык. Шаганаклар да чыгарабыз, китаплар да язабыз. Һәм галимнәрне дә җыябыз бу конференция. Менә 3 нене берләштергәч, ул площадкага әйләнә инде. Менә безнең 2 елда бер Алтын Урда форумы үткәрәбез. Аның һәр бүген бу елгысы менә 6нчы була. 750 еллыкка багышланган. Менә 6нчы форум. Мин барсында әйтә алам инде сезгә, һәр форумга 100 кеше килде бөтен дөньядан. Иң күп килгәне 15 илдән булды. Ягъни безнең бөтен җирне алырга тырышабыз инде. Дөньяда бүгенге көндә татар тарихы белән шөгыльләнгән кем барса, барсында беләбездер дип уйлыйм. Барсы белән дә элемтә бар. Һәм алар бездә конференцияга килә, безнең басмаларда бергә мәкаләләрен бирә. Һәм бергә конференцияларда үткәрәбез, түгәрәк өстәлләр үткәрәбез. Мәсәлән, Европа илләрендә булды, Польшада булды, Англиядә булды, безнең Казахстан, Үзбекстан, менә Мәскәү белән безнең бөтен җирдә совместныйлар бергә үткәргән түгәрәк өстәлләр, конференциялар безнең бар. Чөнки кызыкбыз дип әйтәсем килә инде. Алар өчен дә кызык, алар да безгә кызыктыр дип әйтәсе килә. Бик яхшы, рәхмәт, Илнур әфәнде. Бераздан дәвам итәрбез. Алдагы сәхифәбездә без иман һәм иqrarның ни икәнен белербез. Иман һәм иqrar. Ислам динендә һәрбер балык яшенә җиткән һәм акылы ягыннан тулы булган кешегә иманлы булу мәҗбүри санала. Моны иманның фарыз, ягъни мәҗбүри саналган олы гыйбадәтләрнең беренчесе булу белән аңлатып була. Иман чын күңелдән ышану. Иqrar ышанганыңны тел белән әйтү. Һәр мөселман кешесенә ислам диненең хаклыгына ышануы һәм ышануын тел белән әйтеп бирү фарыз, ягъни мәҗбүри гамәл санала. Бер хәдисендә Мөхәммәд саллаллаһу галейхи ва сәлам булай дип әйткән: намаз иман барлыгын ачыклый. Иман үзе шыр ялангыч, аның киеме тәкъвалык, зиннәте оялчанлык, җимеше гыйлем. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта бүген тарихчы, галим Илнур Миргалиев. Илнур әфәнде, тарихи вакыйгаларга карата булган стереотипларны ничек бетереп була, әйтегез әле? Булмый. Булмыймы? Булмый. Көрәшеп булмый бер белән, әйме? Көрәш түгел инде, үз линияны алып барырга кирәк. Менә безне тиргиләр инде, ни өчен популяр китаплар язмыйсыз дип. Мин кабул итәм ул тәнкитне, язмыйбыз, яда әз языла. Әмма тарихчы бит ул, аның өчен кызык нәрсә, менә тикшерү, чыганак белән эшләү, андый әйберләр кызык. Әлбәттә, менә яше картайган,
пенсияга чыккан галимнерге мен өзüm de әйтәм, языгыз инде популяр китапларны дип. Менә Равил Фахруддиновның Татар тарихы дигән дәреслек тә бар һәм кыска гына шундый рәсемле китабы бар иде. Мин Равил аби нишләп мондый китап яздыгыз дигәч, мин аны ялкаулар өчен яздым. Чөнки зур китапларны уку чынлап та авыр, беренчедән теле авыр. Икенчедән ул кадерле укып утырмый кеше бит. Менә мондый кыска тарихлар кирәк. Без бөтенебез ялкау инде үзебезнең нигә туры килмәгәндә. Менә андый китаплар кызганычка каршы әзрәк, әмма юк дип әйтеп булмый. Мин шуны да әйтә алам. Менә әгәр дә реаль тарихны өйрәнергә, белергә теләгән кеше булса, интернет җитә. Без менә безнең тагын шундый бер эш бар. Һәр чыккан китапны без менә тираж сатылып бетәме, сатылмыймы, таралымы, шундый интернетка куябыз, PDF-ын алып, шундый укып була бүтән китапларны. Менә күпме соң андыйлар тарих белән кызыксынучылар? Яшьләр арасында ничек? Тарих белән кызыксынучылар күп. Менә бездән менә интернет газеталар бар. Исемнәрен әйтмим. Алар менә бездән һәр вакыт макалә сорыйлар, бераз популярлаштырылган. Бирәбез һәм анда комментарийлар күрәбез. 100 комментарий, 200 китә. Кызыксыналар, әлбәттә ул комментарийларны укып булмый инде күпчелеген анда. Шулкадәр буталган күп әйбер. Кызыксыну күп. Менә университетта мин үткән ел экзаменнар, имтихан алуда бу комиссияга кергән идем. Кызганычка каршы түбән дәрәҗәдә инде хәзер укытуда, белмим, моны ничек. Бу нәрсә белән бәйле? Мәгариф системасы белән? Мин дә фәндә галим сүзен яратмыйм, инде галим ул зур әйбер. Фәндә эшләгән кеше буларак һәр нәрсәгә комплекслы карыйм. Бу формация алышына менә СССРдан калган система җимерелә, яңасыны утырта алмыйлар. Менә безнең Мәскәү коллегалар минем әйтә. Менә бутыйлар бетерәләр, илне җимерәләр, гел реформа тутыралар ди. Бәлки чынлап та ул реформаларны менә бик ашыгыч эшлиләр бит, бөтен нәрсә дәйме? Бигрәк тә мәгариф әйбер. Ул бит безнең киләчәгебез. Бу балалар 10 елда укый да, чыга да хезмәт итә башлый. Бик кыска вакыт кешелек тарихында. Шуңа күрә бу реформаларны беренчедән экспертлар гына эшләргә тиеш, теләсә кем керергә тиеш түгел. Икенчедән бик ашыкмыйча эшли булырга тиеш. Әгәр ул нәтиҗә бирде икән, ни аны җимерергә? Бездә ул менә университет системасында, мәгариф системасында кызганычка каршы менә берсен алыштырып икенчесе килеп тора, аның бардыр. Аннан соң инде кызыклы әйберләр күп бит, бер тарих кына түгел. Һәр нәрсәне кызыксындырып бирергә кирәк. Бер проблема бар, менә бөтен галимнәр, аны татарныкы гына да әйтми, Казанныкы гына да әйтми, Мәскәүнеке дә әйтә, барысы да. Менә экспертлар нәрсә әйтә? Университет һәм мәктәп дәреслекләре соңгы 30 елда, мәсәлән, тикшерелгән, бер яңалык кертелмәгән. 30 елда инде тарих фәне кайларга китте? Нинди яңалыклар бар? Менә дәреслекне әле кертү, аны гриф алу, һәм ул кыйммәт, һәм ул мөмкин түгел кебек бер моны аңлатсыннар, ни өчен булай эшләнелә. Монда турыдан-туры әлбәттә җаваплы менә чиновник дөньясын мин тиргәүчеләрдән түгел, әмма мәгариф чиновниклары бу мәсьәләдә мин беренче урында әлбәттә федеральныйны әйтәм. Алар җаваплы. Моның нәтиҗәсен дә күрәбез кызганычка каршы. Университет тарих факультетында бүгенге көндә тарих факультетлары да калмады, инде берләштереп төрлечә ясалдымы? Андагы студентларның да ни өчен белем дәрәҗәләре бу шикелдә. Мин сезгә шуны әйтә алам, менә безгә аспирантурага килүчеләрдән шын тарих факультетын бетергәннәр юк. Күбрәк востоковедение бетергән тел белән. Менә дәрәҗә инде бу. Кызганыч. Тарихны белү, Банально әйтик инде, үзеңне белү, милләтеңне белү. балачакны искә төшерсәм, Әнием, әтием, туганнар, менә рәхәтлек инде ул, балачак рәхәтлек еллары. галим булу, Мин галим сүзеннән бик качам, чөнки ул бик зур сүз, минемчә. Шулай да уйлап сөйләү дип әйтер идем мин.
бик уйлап сөйләргә кирәк. Хөрмәтле тамашачылар, Хызыр ТВ телеканалында сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген бездә кунакта галим тарихчы Илнур Миргалиев. Илнур әфәнде, әйтегез әле, артык эшең белән мавыгу кешегә ул зыянгамы, әллә файдагамы? Артык мавыгу. Бәлки фанатларча мавыгу. Мин конкрет җавап бирә алмыйм, чөнки дөнья бит ул төрлечә мавыгырга кирәк, фанат шикеллендә бирелергә кирәк. Нәтиҗә алыр өчен. Чөнки без бит нәтиҗә өчен яшибез, эшлибез, бөтен нәрсә нәтиҗә өчен. Нык мавыгырга кирәк, нык бирелергә кирәк. Бик каты эшләргә кирәк. Ана шул ук вакытта эшләгәндә уйларга кирәк менә аның вакытын бирергә. Мәсәлән, нәрсәне әйтәсем килә? Мәсәлән, гаиләм бар. Гаиләнең хакы бар, хатынның хакы бар, балаларның хакы бар, шулай бит. Гәүдәмнең хакы бар, һәр нәрсәнең әти-әниемнең хакы бар, әйме? Силай рахим беләсем, неде утыртылган әти-әни хакы. Һәр аларның да хакын бирергә кирәк. Ягъни мавыгу белән кайттым да балам белән уйнарга тиеш, хатыным белән сөйләшергә тиеш, әйме? Ул ягын да онытмыйча. Әмма эшемә бирелгәндә мавыгырга, менә мавыгу сүзе инде ул теге татар термины буларак караганда ул бик теге увлекаться итүгенә түгел, ул бит шуга бирелү кебек мәгънәдә кирәк, әйме? Бирелмәшә нәтиҗә алу бит авыр. Шулай. Эшлисең икән инде җиренә Җиренә эшләргә кирәк, ул менә бабалар сүзе. әйе. Үзегезнең эштән канәгатьсезлек кичергән чакларыгыз булдымы? Юк, Аллага шөкер. Булмады. Димәк, сез бәхетле кеше. Шулайдыр дип уйлыйм. Уңышка ирешер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Менә бирелеп эшләргә кирәк дидек. Ну, менә әгәр дә инде борынгы ислам галимнәренең әгәр дә карасак, менә вахи пәйгамбәргә вахилек килә, кешеләргә килми. Кешеләргә илһам килә. Әйме, илһамландым ди, менә җыр язганда гына илһамланмый, эшендә дә илһамланырга кирәк. Нәрсәдер бер аны аңлатып та булмый, каян килә, өстән килә, Аллаһ бирә, ничек, әйме, илһамлану. Әмма бу вахби гыйлем дип аталган ислам дөньясында да. Вахилеккә якын вахби гыйлем килә. Әмма ул буш кешегә килми. Ул кәсби гыйлемгә килә, кәсеп ителгән, тырышылган. Ягъни тырышасың, менә чыганакларны укыйсың бер тема буенча, ул кадәр тирән керәсең, аннан соң сиңа илһам килә, утырасың да бер сәгатьтә макалеңне язып ташлыйсың. Әгәр дә тырышмасаң, яза алмыйсың. Язган әйбереңдә ул фән булмый инде. Шуңа күрә тырышырга кирәк. Минем бөтен нәрсә тырышу турында. Рәхмәт. Кире гаилә темасына әйләнеп кайтсак, сез нинди әти? Сөйләгез. Балалар белән уйнарга кирәк дидегез, димәк, сез балаларыгыз белән онытылып уйнарга да мөмкинсез. Әйе, уйныйбыз, көрәшәбез, уйныйбыз, барсы да бар. Ну, бер яктан таләпчән дә инде мин. Чөнки таләпчәнлек аларның киләчәген уйлап бит. Стандарттыр инде, шул күп телевизор карама, китап укы, бу мәгънәдә гаджетлардан айрыл. Әйе, алары белән көрәшү әлбәттә бар, ансыз булмый. Ну, мин аларның күңелләрен күрергә тырышам, чөнки менә безнең гаилә дусты врач бер апа, ул шулай дигән иде. Бәләкәй чакта бала кулда, диләр, нәкел кулда тотмагыз дип әйтәләр, бәләкәй баланы кулга өйрәнәделәр. Әйе. Ул әйтә, тотыгыз кулда, ул бит аннан барыбер, аннан 5 яшьтән соң менә Кулда тота алмассың диләр. Мин сөяр өчен килә әле улым димем, бер сөеп алыр өчен аны шакырып китерергә, ул да булды торып китә тиз генә. Шуңа күрә менә һәр вакыт ул бик тиз үтә бит. Шуңа күрә мөмкин кадәр алар белән шөгыльләнергә тырышам. Нәрсәләр бирергә тырышам. Чөнки гомер тиз үтеп китә бит. Аннан соң шундый әйбер бар бит. 40 яшьтән соң үлемне уйламаган кеше ул иманы белән дә зәгыйф. Үлемне уйларга кирәк һәр вакыт. Нинди аны теге хискә биреп түгел, реаль бер әйбер. Ул бит әҗәл нитергән, саклы, белмибез качан үлеп китәбез. Шуңа күрә менә бүген бар. Ярый, бүген генә мин җаваплы. Аның белән шөгыльләнергә кирәк, бирергә кирәк. Иртәгә булмадым икән, вакыт үткән. Шуңа күрә төрлечә уйлап, шулай тырышам инде, әзрәк
үскәч безгә вакытыңны бирмәгән дип әйтә алмаслар дип уйлыйм, иншалла. Иншалла шулай булсыннар, иманлы бәндәләр булып үссеннәр, тәүфыйклы, кешелекле булсыннар, Амин. әти-әниләреннән үрнәк алып, бәхетле булсыннар, иң мөһиме. Амин. Илнур әфәнде, бик зур рәхмәт бүген студиябызга килгәнегез өчен, бик акыллы фикерләрегез өчен, тарих өлкәсендә биргән мәгълүматыгыз өчен. Сезнең белән бик рәхәт булды, кызык булды. Рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр дип сезнең белән саубуллашабыз. Рәхмәт сезгә дә. Сау Рәхмәт. булыгыз. Хызыр ТВ каналын караучы яраткан тамашачыларыбыз, сезнең белән дә саубуллашабыз. Бер-берегезне саклагыз, тарих белән кызыксыныгыз, исән сау булыгыз.